Хәзер шул мәчеттә жуалар мәйетләрне, озаталар зиратка. Бездә видеоны күрдек. Ул дөреслеккә туры килми. Кем аны рөхсәт иткән, самый чиста җирне, анда кеше барып укырга тиеш. Мәчет җыю урын түгел ул. Хәзер анда көн узын жуалар, көн узын җирләргә алып китәләр зиратка. Кояш байыгач зиратка ташыйлар кешене. Бу нинди шынлык? Бу нинди шынлык? Куркыныч көндә яшибез. Мәчеттә күрмәдем үзем, но күрше хатыннан ишеттем. Аны менә Тәнзилә ханың бабай үлеп киткәч, мәйтәм бабайын күренми, Зәйтүнә бездә 5 январьда күмдек бабайны, менә шулай үзләре алып киттеләр ди, машинага салып инде җылдылар, җыйдырдылар. Без ди 8нче учетта булдык ди. Инде учет мин әйтәм. Анда ди обрабатывать итәргә кеше дә җитми ди. 4нче жартыда без ди попадать иттек 8нче учетта, почти сәгать 5-те кичкә күмделәр. Январь айында 5 январьда. Мин шаккаларга да каттым төннә белән. Ул кая китә ул су, кая китә әйбер, аны бит укып кына ясыйлар, укып кына жуалар. Менә мин шунар гына кызганыч. Мәчеттә менә хәзер кеше уразага керә. Анда кеше укырга йөри, анда кеше чәй эчәргә, акшамгаларга йөриләр. Менә мин әйтәм, ул инде мәйет тә шунда җуынсын. Кеше шунда чәйдә эчсен. Ярамый бит инде, ул дөрес түгел, чиста түгел, матур түгел. Ясасыннар жаңа морг, ачсыннар. Пускай акча да алсыннар. Менә мин акча өчендә аптырамыйм. Пусть хоть 10 мең алсынар, хоть күпме. Ул отдельный ясалган, отдельный входлы булса гына белмим мин. Алар теге арттагы абзардан кертсәләр, мин аны әйтә алмыйм. Все равно дөрес түгел. Бездә видеоны күрдек. Ул дөреслеккә туры килми дип әйтәм. Чөнки әлбәттә инде безнең ул бүлмә айрым. Мәчеттән беренчедән, икенчедән инде безнең андагы видеода әйтелгән сүзләрдән алсак инде безнең ул канализациялары да инде айрым центральныйга бармый, айрым нидә җыела һәм инде аны инде машина килеп суыртып китә. Урамга акмый, юк. Мәйетләр шулай төрлечә була. Кай вакыт инде атнага да бер була, кай вакыт инде бер 2-3 көн рәттән дә була. Теге һәр көн андый мәйетләр җыю бездә юк. Берстән дә январь айында 1-2 мәртәбә булды, бер көнне эчмәйд. Аны әйтергә кирәк, ул көннәр кыска көннәр бит. Елның кыска көннәре. Безнең инде ансы мәйтне, мәсәлән, алып киләләр, аны җуып, хәзерләп куярга 40 минуттан алып 1 сәгать китә вакыт. Кай вакыт без әзерләп җуып куябыз да, кабере әзер булмый. Шуңа күрә дә инде ул көннәр салкын көннәр иде. Шуңа күрә монда мәчет янында кешеләр җыелып көтеп торды. Хәтта инде бераз соңга калынып, шуңа күрә инде теге 2дә, я инде хәтта 3 туларак, шулайрак мәйтне алып киттеләр. Теге кабере әзер булмаган сәбәпле. Әвәле без өйдә җуйдык. Шуларны, мәйетләрне өйдә этажларга менгергә, аннары кеше эзлидерик. Кем җуа? Хәзер безнең менә мәчетнең пристроенда җуалар. И без бик риза. Машина белән килеп алалар, затлалар. Зияраткә хәтле. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Мәйтхананы күрсәтәбез. Инде айрым ишеген. Безнең менә мәйтне алып килгәндә айрым капкадан инде кертелә, машина белән инде тегеннән. Кай вакыт инде моннан ишектән дә инде кай вакыт булгалый. Әкрәбез инде, күбрәк тегеннән. Ярар хәлне мәйтхананы күрсәтәбез. Айрым ишеге. Монда инде bu bizim indi ayırım bulma meyitxana. Bunda indi meyitni ötkürüp, bunda salıp, bunda juğula.
Bu nege munda indi anları salınıp kefenlene, kefenlikке indi bizim munda indi hatta cihazlar da var indi mikroplarının yerlerini bitiretirgan indi her bir meycu için ayrım indi şemadanı anda gerekli birleri indi şista halatlar giyip perçaklar, masklar giyip indi şulay meyit juva. Munda indi bizimle kol juvatıran orun da var indi gerek kolunu juvup indi halatlarını juvup bizim dejurni var juvuşularga hazırlap koya indi. Ne bu su juvutkuşı da indi ne suyuna şunu bilen juvutağız meyitine juvup su bilen juvup çünkü şu ayak gerek 40 minuttan al 1 saat juvadı. Anları indi biz yine işik aldığına bunda çıkarıp işik aldığına koyabız. Cenaze namazını okuyabız indi. Hem indi anları meyitini bunda apşıgıp maşinaga koyup indi meyitini ziratta akitile meyit. Bizim kanalizasiya uramga ağa dip eğitildi. Bu dürüst değil. Bizim indi bunda kanalizasyanın lok var. Şunda maşına kilip şu sularını soğurtup gite. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم